Xayrlı gün, isəmisiz mühtərəm kollegalar, bugün Tatar Inform matbuğat üzərində biz Qozan sülgüsü 3-cü Xalqara Xalq Jır Biyu Sənğəti festivalinə bağışlanğan matbuğat konferensiyası ötkərəbiz. Bizning spikerlər bilan tanıştıram. Lima Kustabayeva, Qozan sülgüsü festivalinin prezidenti ham ideya avtori, Rossiyaning xalq artisti, professor. Zirek Yusupov, Qozan sülgüsü festivalinin prodüseri ham jüri a'zası. Timur Yusupov, şulay jüri a'zası, Tatarstanның atqazanğan mədəniyyət xizmətkəri, instrumentalist, Urman Orta bistəsi mədəniyyət üzəgi жетекçisi. Xeyirli gün, isəmisiz hörmətli qonaqlar. Həm indi birinci sırau Lima xanım sizgə bulur. Mənə bu Qozan sülgüsü festivalinin asılı qiyməti turunda iştəsi kilə. Rəhim etiniz. Qozan sülgüsü isimli 3-нче мәртәбә уздырыла Халыкара Халык җыр һәм бию сәнгате буенча фестиваль конкурс быел 28 августта башлана һәм 30 августта Казан һәм Татарстан Республикасының бәйрәм көнендә җиңүчеләр катнашында зур гала концерты белән тамамлана 30 августта. Ни өчен халык биюләре һәм җырлары безне кызыксына, һәм без аны гына бәйлибез шушы конкурста. Чөнки халык сәнгате ул безнең бик зур кабатланмас хазинабыз. Гасырлар буе безнең бабаларыбыз шушы хазинаны тудырганнар, шушы бай мирасны иҗат иткәннәр. Миллионнар халык хәтере, галиҗәнәп вакыт, гасырлар ул иң югары сынау. Шушы сынау узган иң камил әсәрләр генә безгә билгеле, безгә килеп җиткән. Менә шушы сынау узгач. Халык иҗаты иң югары зәвык, чисталык, югары әдәплелек һәм чын патриотлык. Үз милли хазинәсенең кадерен белгән, аңлаган һәм яраткан кеше генә башка милләт сәнгатен аңлый һәм хөрмәт итә. Ә менә нәкъ шушы сыйфатлар дөньяда дуслык һәм тынычлык нигезе булып тора. Бу да безнең максат. Менә шушы дуслык тудырырга, ныгытырга. Халыкара фестиваль безгә бик күп кыйммәтле бүләкләр бирә. Һәр катнашучы монда яңа иҗади ачышлар ясый, яңа тәҗрибәләр туплый, яңа дусларны таба. Фестиваль үз исемен татарның борынгы Казан сөлгесе җырыннан алды. Менә безнең приз күрсәтәм сезгә. Әйе. Менә бу чын осталар, остазлар чиккән, эшләгән бик матур Казан сөлгесе. Гомумән татар сөлгесе дигән әйтергә була. Ну, Казаннан Мәскәү күренәделәр, бик бик мәнарадан карасан, калды иш Казан сөлгесе апасынан матур сіңлесе дигән сүзләр бар анда ул җырда. Узганла гомерен кайтыр микән, сандугачлар булып сайрасам. В общем, шундый гади генә сүзләр, һәм анда бик зур мәгънә, һәм халык бик ярата ул җырны. Казан сөлгесе һәм гомумән мин әйткән инде татар сөлгесе ул бик зур мәгънәгә ия. Казан сөлгесе ул матурлык билгесе беренче чиратта. Менә сез үзегез күрдегез. Инде уста итеп, аны менә монда алтын белән чигелгән. Ә бит ул бар төрле төстә, төрле чәчәкләр, анда яфраклар, бик күп орнаментлар бар. Сөлгеләр. Матурлык билгесе.
Халык осталары тудырган матурлык. Аннан соң ул аппак чисталык билгесе. Менә бу аппак чиста матур силге кешегә биргәндә, ул уже сиңа башкача карый. Сиңа ничектер ышанып мөнәсәбәт ышана сиңа. Ул мәхәббәт билгесе дә. Чөнки кызлар яраткан кадерле егеткә бүләк өчен кыш буе матур силгеләр чыгып ясыйлар. Бу чын мәхәббәт билгесе. Ул татарның төп бәйрәме Сабантуй билгесе. Сабантуйда иң югары кылгада, баганада байрак урынында матур чигелгән силгесе җилфердей. Аннан соң Казан силгесе ул Сабантуйның төп бүләге, төп призы. Аннан соң әйтергә була, Казан силгесе кешенең рухи пөхтәлек билгесе, кешенең фикерләр, теләкләр һәм ниятләр чисталыгы билгесе. Без аны шулай кабул итәбез, бу Казан силгесен. Менә шул нәрсә әйтәсем килгән. Лима ханым, менә бу фестивальдә кемнәр катнаша ала? Аларны туплау ничек бара бүгенге көндә? Значит, бу фестиваль аның форматы үзен бик особый формат. Бу фестивальдә башка фестивальләрдә бармы, юкмы, төрле возраст кешеләре. 6 яшьтән башлап 90 яшькә, в общем, ограничений юк бернинди. Пожалуйста. Катнашыгыз гына. Халык гына җырлар һәм биюләр күрсәтегез генә. Аннан соң тагын бер шундый бар нәрсә, анда профессионал җырчылар, биючеләр катнашырга була. Алар профессионалларга һәм шундый югары сыйфатлы үзешчән сәнгате вакилләре анда катнашырга була. Менә шундый. Значит, кем? Во-первых, без бик күп анда җыябыз. Безнең, значит, иҗат музыкаль училищелардан, консерваториядә, институт культуры, менә шундый учебный заведениялар бик күп чакырабыз. Анда алар бик күп катнашалар һәм башка төбәкләрдән киләләр. Менә шундый, менә состав катнашучылар анда, менә шу фестивальдә, конкурста. Нинди номинациялар анда? Җыр, халык җыры, соло һәм ансамбль. Вплоть до огромных больших составов хора, пожалуйста. Бию, соло и һәм төрле ансамбльләр, дуэт, трио, большой ансамбль, кичкенә җыр һәм бию ансамбль, пожалуйста. Инструменталь жанр тоже соло мөмкин уйнарга һәм төрле ансамбльләр, оркестрлар. Менә безнең шундый знаменитый Казанда оркестр, Казан нуры дигән Расим Ильясовның, ул да берничә ел катнашты, аның солистлар катнаштылар һәм инде хәзер ел сайын без аларны инде почет кунак буларак чакырабыз. Алар уйныйлар, менә безнең мин ничек әйтәм, дәрәҗә тупларга була. Ничек дәрәҗә генә түгел, тәҗрибә дә тупларга. Чөнки менә самодеятельный җырчылар киләләр, алар күрәләр ничек профессионал җырлыйлар, ничек алар бийләр. Була шундый, менә элек күбесе фестивальдә, менә только самодеятельность килә, бетте шуның белән. Или там только профессионаллар, там имени Глинки, там туды-сюды. Менә шундый зур фестивальләр була. А бездә махсус без шулай эшләдек. Менә тәҗрибә алсыннар. Шундый ачык сахна мөмкин әйтергә. Ачык сахна, дөрес. Һәм менә әгәр дә сезгә кызык була, менә директор сез жюри составы укыгыз. Әйе, жюри составы турында ишетәсе килә. Зирәк әфәнде. Микрофонга мөмкинме? Хәерле көн. Менә 3нче мәртәбә уздырылучы халыкара конкурс фестиваленең президенты һәм жюри рәисе
Лимгалиевна Кустабаева, профессор, Россияның халық артисті, Татарстанның һәм Россияның атказанган сәнгать эшлеклесе. Оештыру комитетының председателі, Казан шәһәренең культура идарасы башлыгы Абзалов Азат Искәндәрович, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре. Жюринең рәистәше Краснодар шәһәреннән профессор, кафедра мөдире, халык стилендә җырлаучылар кафедрасының мөдире Мякишева Нина Михайловна. Ул Казан консерваториясын тамамлаган һәм башкорт кызы ул милләте буенча. Мин Ямал Мухаррамовна, татарча әйткән очракта инде. Фамилиясе Мякишева, Мин Ямал Мухаррамовна, профессор шулай. Краснодар дәүләт мәдәният институтының Кафедра мөдире. кафедра мөдире. Һәм жюри абзалары Рәсим Ильясов, әйтеп кителгән Казан нуры оркестрының җитәкчесе, дирижеры, һәм бүгенге көнне лаеклы рәвештә аңарга Татарстанның халык артисты дигән исем бирелде, күптән түгел. Һәм тагын бер Татарстанның халык артисты Люция Исмагилова. Ул югары категориялы укытучы, Казан музыка күллиятының, Аухадиев исемендәге Казан музыка күллиятының югары категориялы укытучысы. Татарстанның халык артисты бию номинациясында бәяләүче жюри агзасы Тахир Латифуллин, шулай ук Татарстанның халык артисты, Казан мәдәният институтының доценты һәм халыкара бәяләнгән тагын бер җегет киләчәк Муса Маликов. Ул үзе җырчы да, саксофонда да уйный, үзе дирижер да. Германияның Франкфурт шәһәреннән киләчәк, ул да жюри агзасы 3-нче мәртәбә. Фестиваль конкурсының директоры, Татарстанның атказанган артисты, хәзер Минхажев Артур дигән җегет, Татарстанның атказанган артисты, Сәйдәш мәдәният үзәгенең бүгенге көндәге директоры һәм тагын бер жюри агзасы биредә утыра Тимур Юсупов, доцент, фәннәр кандидаты һәм Урман арты мәдәният үзәгенең бүгенге көндәге директоры. Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре. Менә шушындый югары дәрәҗәдәге жюри бәяләячәк 28-29 август көннәрендә сайлап алу турында һәм инде җиңүчеләрне билгеләячәк. Һәм инде җиңүчеләрне без кайда качан күрә алачакбыз? Җиңүчеләрне беренче чиратта 30 август көнне шәһәр бәйрәме, республика бәйрәме көнендә Каюм Насыйри урамында урнаштырылачак зур сәхнәдә чыгыш ясаячаклар. Алдагы елларда да, алдагы 2 елда да алар шунда 3 сагать, 4 сагать буе халыкны үзләренең усталыкларын күрсәттеләр халыкка. Быел да шулай тамамланачак гала концерт белән. Алла бирса. Зирәк әфәнде, менә сез алдагы еллар турында әйттегез. Димәк, 3нче ел рәттән үткәреләчәк, 3нче мәртәбә үткәреләчәк бу фестиваль. Аны бүгенге көндә үсештә дип әйтеп буламы? Катнашучылар саны буенча
Алар китергән номерларның сыйфаты буенча һәм алар алып килгән халык менә авыз иҗаты, халык сәнгате үрнәкләре буенча. Һичшиксез, менә беренче елында 16 елны килгәннәр иде Әрмәнстаннан, Азербайҗаннан. Алар Краснодар сәнгать институты студентлары иде, әмма чыгышлары белән икесе дә үз телләрендә үз милли җырларын башкарып, беренче урынга гран-прига лаек булганнар иде. Әрмәнстан белән Азербайҗан. Аннан тыш беренче килгәндә татарлар бик күп килгән иде. Камчаткадан башлап Калининградка кадәр. Бөтен Россия киңлегеннән, Белоруссия, Украинадан һәм Балтик буе республикаларыннан килгәннәр иде. Узган ел беренче гран-прига ия булучылар, алар Урал төбәгеннән, Свердловский өлкәсеннән, Екатеринбургтан ерак түгел генә урнашкан Красноуфимск дигән шәһәрдән ике коллектив килеп, бик соклангыч чыгыш ясадылар һәм югары жюринең югары бәясенә лаек булдылар. Ике коллектив килде, Икесе дә җиңүче булып, гран-при алды. берсе җыр, Җыр һәм бию ансамбле, берсе бию. Икенчесе бию ансамбле. Алар төрле халыкларның биюләрен һәм җырларын зур осталык белән башкарып, гран-прига ия булып, үзләренең губернаторларының рәхмәт хатына лаек булдылар соңыннан, безгә хәбәр итүләренчә. Менә шундый география һәм шушындый югарылыктагы сәнгать булачак быел да, Алла бирсә. Тимур әфәнде, сезгә дә соравым бар. Менә халык җыр бию сәнгатенә игътибарны арттыру ни дәрәҗәдә әһәмиятле бүгенге көндә? Демәк, сән беренче чиратта нәрсә әйтәсем килә. Бүгенге көндә без уйлыйбыз, бу халыкара җыр бию фестивален, конкурсын шулай ничектер киңәйтергә, талантлы күбрәк катнашучыларны чакыртырга, географияны шулай ачыграк күрсәтергә, төрле төбәкләрдән, Россиянең төрле төбәкләрдән һәм инде чакырабыз төрле илләрдән катнашучыларны һәм әлбәттә нәрсә әйтәсе килә, бу бик шундый вакыйгалы бер чара килеп чыга, чөнки ул бит безнең республика һәм Казан шәһәре бәйрәмнәр көннәрендә уза. Имгаклау шундый гала концерт әйтмешли. Һәм мөмкин әйтергә, шул көнне ул шундый бердән-бер шундый бөтен дөнья узатырган конкурс, фестиваль чарасы килеп чыга һәм чынлап та күрсәтә безне дә, Татарстанны, Казанны күрсәтә бөтен дөньяга, бөтен илгә. Һәм бирә шундый мөмкинчелек безгә дә ничектер аралашырга, белергә, яңа артистларны, яңа исемнәр ачырга, ачышлар ясарга шул Казан сөлгесе фестивалендә. Һәм әлбәттә киләчәктә дә мин уйлыйм, бу фестиваль булыр шундый ачкыч яшь артистлар өчен, зур сәхнәгә чыгар өчен, аларга төп бәя бирербез без, киңәшләр бирербез, ничек киләчәктә дә үзләренең иҗат юлларга ничек табарга. Һәм уйлыйбыз, көннән көнгә, елдан елга бу фестиваль үз санын, катнашучылар санын арттырыр гына. Һәм быел кайдыр без планлаштырабыз, бәлки кайдыр 70-тән артык катнашучылар була. Әле заявкалар һаман кабул ителә. 25 августка хәтле кабул ителә заявкалар катнашучылардан. Хатлар һаман килә. Без күзәтәбез шуны. Безнең махсус бар адрес интернетта, кая мөмкин заявка җибәрергә. Һәм шундый безнең фикерләр шундый.
Рәхмәт, хөрмәтле коллегалар, әгәр сорауларыгыз булса, рәхим итегез. Минем тагын өстисеге Әйе, килә. мөмкин. Значит, башкару сыйфаты үсәме юкмы дип сорадыгыз. Менә без шушы фестивальдә үткәрәбез мастер-класслар. Менә круглый столлар була безнең, шулай атала круглый стол, конференция шикелле. Менә бөтенебез шунда җыелабыз и фикерләр белән, значит, алмашабыз, да? Һәм мастер-класслар. Менә профессор Краснодар институт культурының профессоры Мәкишева вокал буенча бик матур, бик шундый зур югары сыйфатлы мастер-класс һәр вакыт, һәр ел күрсәтә. Хореография буенча Тагир Латифуллин безнең шундый танылган балетмейстер, хореограф, бик әйбәт, бик матур мастер-класс күрсәтә. Мин уздырам шундый режиссура, теге халык җыр ничек күрсәтергә, халык җырын, халык биюен ничек сәхнәгә кертергә, ничек аны халыкка күрсәтергә, нинди монда законнар бар, ничек аны күрсәтергә тагын. Бу бик зур мәктәп безнең конкурслар өчен. Бу мәктәптә алар бик күп, значит, кирәкле нәрсәләр табалар. Үзләре шуның турында әйтәләр, һәм без күрәбез, кем инде икенче мәртәбә килгән, аларның бик зур үзгәрешләр бар. Шуңа күрә башкару сыйфатлары үсә. Камилләшә генә бара. Әйе, камилләшә бара. Рәхмәт. Коллегалар, сорауларыгыз. Рәхим итегез. Әгәр сорауларыгыз булмаса, бармы, Зилә? Татар-информ. Татар-информ Зилә Мөбәрәк шунымны Алима ханым, сез әйтеп үттегез, үзешчәннәр бар дидегез, әйбит, һәм артистларда бар дидегез, таныш профессионалларда. Менә бармы шундый кешеләр, менә үзешчән кешеләр бу фестивальдә катнашып, киләчәктә ниндидер үз урынын тапкан кешеләр бармы? Үзешчән булып, әйе, профессиональ сәхнәдә. Андыйлар бармы? Беләсезме, без ул фестивальне 2нче мәртәбә быел үткәрәбез. Менә бәлки менә быел килгән кешеләр безгә үз турында, үзенең язмыш турында бәлки сөйләрләр. Әмма ләкин менә әгәр дә без әйтәбез шу учебные заведениялар, институты, училищалар, анда студентлар катнашалар или выпускниклар, конечно, алар табалар үзенең какой-то профессиональный тормышта, там профессиональный эш табалар. А минемчә, менә шушы мәктәп, шушы вот мастер-класслар, без уздырып торган мастер-класс, аларга бик күп нәрсәләр бирәләр. Аннан соң бит алар башка җырчыларны күрәләр, биючеләрне күрәләр. Ул бик кыйммәтле нәрсә. Димәк, монда тәҗрибә алмашу да бар инде үзара. Әйе. Рәхмәт. Җавабыгыз өчен тагын сораулар бармы? Башка сораулар булмаса, матбугат конференциясын төгәллик. Сезгә уңышлар һәм әлбәттә инде концертта очрашырбыз. Сезгә бик зур рәхмәт, Иктибар өчен. Бик зур рәхмәт. Матбугат конференциягыз өчен Татар-информга аеруча рәхмәт. Һәм бу безнең фикерләр алышулар матбугат битләрендә яктыртылыр дигән өметтә калабыз. Һәм аннан соң инде фестиваль биткәч, безнең итоговый материал без сезгә ничектер җибәрербез. Әлбәттә без концертка килербез. Сезне барыгызны да чакырабыз концертларга, беренче, икенче турга килегез. Рәхим итегез. Быел ул фестиваль булачак безнең Дуслык йортында. Халыклар дуслыгы йортында. Павлюхина урамында. Павлюхина урамындагы. Әйе. Чөнки безнең Сәйдәш мәдәният үзәге хәзер ремонтта, без шунда Дом дружбы народовта үткәрәбез. Килегез, рәхим итегез. Сезгә бик зур рәхмәт. Пожалуйста, давайте, как вы хотите. Может быть, прямо растянуть вот так вот, да? Об всю длину? Нет? Рәхмәт сезгә. Катнашучыларга.